Гаилә һәм мәктәп журналының август саны исеменә бигрәк тә туры килеп тора. Монда менә гаилә тарихыннан башлап, гомумән бит инде без әйтәбез, милләтләр, милләт тарихы ул гаиләләр тарихы дип. Менә шул гаиләләр, нәселләр, шәҗәрәләрне барлау өчен үзәккә алып язылган материаллардан башлап, аерым бер гаиләләр турында да язмалар бар бу санда. Аннан соң балалар бакчалары турында да, хосусый балалар бакчасы турында да, көллият турында да, башкалабыздагы кече бизнес һәм эшкуарлык көллияте турында да, Казан ислам университеты, аны Россия ислам институты дип тә әйтәбез инде, аның хакында да язма бар. Гомумән, бу язмада менә балага кирәкле белем алуга, һөнәр сайлауга бәйле бик күп мәгълүмат бар дип әйтер идем мин. Аерым алганда, менә Бала Сити хосусый балалар бакчасы бит инде Казанда гына түгел, хәзер бөтен республикабызда билгеле. Ул инде көнбатыш ысулларын кулланып оештырылган бакча һәм анда шактый кызыклы алымнар белән эшли бу бакча. Аңа инде килеп кызыксынучылар күп. Һәрхәлдә, журналыбыздагы язма белән танышып чыкканнан соң, аның эшләү ысуллары укучыларыбызга шактый нык ачылыр дип уйлыйм мин. Инде килеп журналыбызны ачкан шагыйрь һәм рәссам Харрасовларның бәхетле дуэты дигән язмада менә аерым бер гаилә турында сүз бара. Инде эчтәлеген сөйләп тормыйм, укучыларыбыз журнал белән танышкач, үзләре дә күрерләр, аңларлар. Инде килеп, мин инде бигрәк тә менә шушы ашчылар, кондитерлар, эшкуарлар әзерли торган кече бизнес һәм эшкуарлык көллиятенең эшенә тукталмакчы булам. Менә анда укучы балалар тугызынчы сыйныфтан соң килә күпчелеге. Анда унберенче сыйныфтан соң килүче бер генә төркем бар. Әлбәттә, югары уку йортында укырга кирәк. Шул ук вакытта менә шул югары уку йортында укучы студентларның да күбесе, сер түгел, укып бетергәч кайда эшләргә, кайда эшләячәкләрен белмиләр. Ә инде менә тугызынчы сыйныфны бетергәннән соң техникумда, колледжда, көллияттә белем алып чыга икән бала, аннан соң да укуын дәвам итә ала, әлбәттә. Инде аның кулында һәрхәлдә бер эшче һөнәр була. Ул инде уку йортын, югары уку йортын бетергәч тә, үзенең шул белгечлеге буенча эшли ала, шушы көллиятне бетергәч алган һөнәре буенча да эшли ала. Инде бу журналыбызда шунысы кызык, без инде даими рәвештә Кырым татарларының тормышын, яшәү рәвешен чагылдырып, сурәтләп барабыз. Монда менә Кырым көмешчеләре турында да кызыклы гына язма бар. Менә бу көмешче, алар уенчы дип тә әйтәләр инде. Кырымда бик борынгыдан килгән һөнәр булган. Анда инде аерым бер осталар турында шактый кызыклы язма бар. Өйдә укыту турында да язманы да мин кызыклы дип әйтер идем. Чөнки хәзер сер түгел, байтак кына ата-аналар балаларын өйдә дә укытып була дип, балаларын өйдә укытуга күчмәкче булалар. Әмма моның мәшәкатьләре шактый күп икән, моны инде үз башына төшкән кеше генә белә. Алып та кире баласын берничә елдан мәктәпкә кайтарган гаиләләр шактый күп дип әйтер идем мин. Инде килеп, бу журналда менә без даими алып барабыз, кечкенә вакытта ук бер батырлык кылган дип әйтим инде. Менә судан суга батканда коткарган, янгыннан кемнедер алып чыккан балалар турында андый хәлләр ни кызганыч булып тора, тормышта чыгып тора. Менә шундый балалар турында, яшь батырлар турында без язмалар биреп барабыз. Бусында да шундый язмалар бар. Хөрмәтле укучылар, алга чыккач танышырсыз. Һәрхәлдә бу журналыбызда, бу санында бик күп кызыклы мәгълүматлар бар. Укыгыз, язылыгыз, безнең белән элемтәдә булыгыз. Рәхмәт игътибарыгызга.